Исәмісіз Шершембе 10 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Бүген бөтен дөнья мөселманнары өчен иң зур бәйрәмнәрнең берсе. Алар Ураза гаетен билгеләп үтә. Безнең республикада ял көне. Ул нинди вакыйгалар белән узды? Бүген безнең программада. Ураза гаете мөбарәк булсын. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-Рахманир-Рахим. Татарстан мәчетләрендә иң изге бәйрәмнәрнең берсен ничек билгеләп үттеләр? Рүзәл Шарипов репортажы. Барлык милләт вәкилләрен берләштергән бәйрәм. Бик күркәм, шуны хәтлек матур балалар өчен мәйданчыклар урнаштырганнар. Аллаһлар кабул итсен берүк. Шуны хәтлек зур тырышлык куйганнар. Рамазан фестиваленең урыны быел ни өчен үзгәртелгән һәм аның үзенчәлеге белән Чулпан Касыймова таныштырыр. Оренбург өлкәсендә су кими башлады, кешеләргә гуманитар ярдәм тарату белән шөгыльләнәләр. Калды бүтәнесе именно диван калды, зур диван именно. Ике шифоньер, кровать зур калды именно. Су астында калган Орск шәһәреннән Рания Абдрахманова репортажы. Бүген бөтен дөнья мөселманнары өчен зур бәйрәм Ураза гаете. Ул Рамазан ае тәмамлану уңайыннан билгеләп үтелә. Бер ай дәвамында мөселманнар таңнан алып кояш байганча кадәр ураза тотты, изге гамәлләр кылды. Иртән исә Татарстанның барлык мәчетләрендә гает намазы укылды. Башкаладагы төп тантана Галиев мәчетендә уза. Ел сайын дин кардәшләребез белән бер рәттән Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов килә. Бердә бәйрәм вагызын мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин сөйләде. Бәйрәм вагызында ул нинди кыйммәтләргә туктала? Бәхетле тормышның асылы нидән гыйбарәт? Ураза кайчан кабул була? Безнең репортаж. Балиллаху ямунну алейкум ман хадакум лил-иман. Казанда иртәнге 7-нче ярты. Төн болытлар арасыннан кояшлы көннең беренче нурлары чагыла. Бу мизгелләрдә башкаланың иң борынгылардан саналган Галиев мәчетендә Коръән аятләре яңгырый. Аны Коръән хафиз Сәйид Камал Сөенев укый. Ул Коръәнне 15 яшендә ятлаган. Мисырда, Төркиядә белем ала, хәзер мөфтинең шәкерте. Иннаху алимун бизатис судур. Мөселманнар аны мәчетнең эчендә дә урам якта да тыңлый. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов та шушында. Бүген ул улы Искәндәр белән иде. Республика рәисе хакимияте җитәкчесе Әсгать Сәфәров, премьер-министр урынбасары Шамил Гафаров, Казан мэры Илсур Метшинда бирде. Дин әһелләре, аксакаллар, махсус хәрби операциядә катнашучылар, аннан ялга кайтучылар бер сафта. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Барша галәмнәрне юктан бар кылучы. Шул галәмнәрне тәрбия кылып, һәм үзенең төрле нигъмәтләре белән бүләкләп торышы Аллаһ субханаһу ва таалагә хәмд саналарыбыз, улуглауларыбыз булса иде. Камил хәзрәт Сәмигуллин мөселманнарны сәламләп Владимир Путинның телеграммасын җиткерә. Ил башлыгы Россия мөселманнарының мәдәни, тарихи, гореф-гадәтләрне кадерләп саклавын, бәйрәмне гаиләләре белән үткәрүен, мохтаҗларга ярдәм итүен билгеләп үтә. Аннары бу минутларда трансляцияны караучы миллионлаган тамашачыга мөфти Рөстәм Миңнехановның котлау телеграммасын укый. Бүген бөтен дөнья мөселманнары бу изге айда Коръәни Кәримне күңелләргә игелекләре эшләр башкару омтылышын индерүе өчен Аллаһ Тәгаләгә ихластан мактау, мәдхияләрен күндереп дуа кылалар. Ураза гаете безгә Аллаһның рәхмәте киңлеге, аның нигъмәтләренең кадере, рухи хазинәләребезнең, шуларның иң әһәмиятләреннән булган гаилә төзү, илаһи бүләк ана булу бәхете. Кардәшлек турындагы дини күзаллауларның кыйммәте хакында искәртә. Татар халкы рухи мәдәниятендә зур урын тоткан бу бәйрәмнең бөек асылы быел Россия президенты Владимир Владимирович Путин тарафыннан илдә игълан ителгән гаилә елы чараларында да ачык чагылыш таба. Үз вәгазендә мөфти махсус хәрби операция темасына тукталды. Бер яктан илебезнең чикләрен дошманнан яклау, икенче яктан җәмгыятебезне әхлакый таркалудан саклау бурычы тора ди ул. Шуннан соң Камил хәзрәт вәгаз сөйләргә кереште. Әгәр кеше Рамазаннан соң да игелекле гамәлләрен, гыйбадәтләрен дәвам итә икән, уразасы кабул булган дигән сүз. Рамазан кешене яхшы якка үзгәртергә тиеш ди ул.
Раббыбыз үзенең китабында бәхетле тормышның бөтен инструкциясын безгә язып калдырган инде. Иртәдән кичкә кадәр тормышны ничек җайларга, акча каян табарга дип баш ватасы юк. Анда уңышка ирештерә торган бөтен бизнес планнар һәм икътисади үрнәкләр китерелгән. Мисал өчен, мул бай тормышта яшәү өчен ике төп кагыйдә бар. Беренчесе риба ул харам, закат фарыз. Аларны каян беләбез? Әлбәттә, Коръәннән. Сүзләрен дин галимнәренең фикерләре мисаллар белән дәлилли. Крокус Сити холлда булган теракт Фәләстиндәге аяныч вакыйгаларга да игътибарын юнәлтте. Якыннарын югалтканнарга сабырлык, җәрәхәт алганнарга шифа теләде. Вагаздан соң мөселманнар Камил хәзрәт белән бергә бәйрәм намазын укыды. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Огалиев мәчете 350ләп мөселманны сыйдыра. Ишек алдында да намазлыклар җәелде. 650ләп кеше мөфти җитәкчелегендә узган намазга кушылды. Бәйрәм чарасын ТНВ Татарстан, ТНВ Планета телеканаллары туры эфирда күрсәтте. Вакыйганың һәр мизгелен мөселманнар башкарган гамәлләрнең асылын тамашачыга хезмәттәшебез Ләйсән Хыснуллина белән Россия Ислам университеты мөгаллиме Роман Зиякаев татар һәм рус телләрендә җиткереп барды. Кадерле дуслар, сез Ураза гаетенең турыдан-туры трансляциясын карадыгыз. Гөлнар Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин бәйрәм уңайнан мөрәҗәгатен җиткерде. Мөселманнарның күңелендә бүген бераз моңсулык та шатлык та бар. Рамазан ае тәмамлана. Шулай да кешеләрнең йөрәкләре бу айда иман, игелек һәм күркәм ниятләр белән тулып өлгергәндер. Ураза бәйрәменә шундый өметләр белән керәбез ди ул. Гает бәйрәме ул яхшы машинага утырып килүшегә түгел, гөнаһларны калдыручыга шың бәйрәм. Гает ул яңа кәламнәр җыешыга түгел, ул сират күперен шыгарлык гамәл кылышыга. Гает ул матур кием киюшегә түгел, шың гает ул тақваллыкка ирешә алган кешегә. Ураза гаетенең мәгънәсе әнә шундый җәмәгать. Тоткан уразаларыбыз, кылган игелекләребез һәм гыйбадәтләребез кабул булсын, бәйрәмебез мөбарәк булсын. Казанның Рауза мәчетенә бүген 1000-нан артык мөселман килде. Ул 2022 елда гына ачылган иде. Аны Татарстанның финанс министры Ради Гайзатуллин белән энесе Ринат Гайзатуллиннар әниләренә багышлап салдыра һәм Рауза исемен бирә. Хәзер әлеге гыйбадәт йорты башкаланың иң зур һәм матур мәчетләренең берсе булып санала. Монда экскурсияләргә яшь киләләр, никахлар уздыралар. Бүген дә гаилә белән килүчеләр күп иде. Бу нар чылбырын тагын да ныгытучы урыннан Рүзәл Шәрипов репортажы. Казанның Совет районына Рауза мәчетеннән моңлы Коръән тавышы яңгырый. Мөселманнар бәйрәм намазына ашыга. Беренчеләрдән булып гыйбадәтханәгә Зариповлар аяк баса. Уллары, туганнарның балалары белән иртән мәчеткә килү күркәм традициягә үрелгән. Балачактан ук шулай угай әби бабайлар тәрбияләп үстерде инде. Шул юл буенча. Менә үзебез дә тырышабыз балаларыбызны, туганнарыбызны бергәләп шулай җыелып, шул юлдан барырга. Бу Рауза мәчетендәге икенче ураза гаете. Монда 1200 кеше җыелды. Җырчы, җәмәгать эшлеклеләре, министрлар, Радик һәм Ринат Гайзатуллиннар, Илсур Хадиуллин, Марат Айзатуллин, Фәрит Хәнифов, Марсель Миңнуллин улы белән килгән. Җыелган халык махсус хәрби операциядә катнашучы ир-егетләрнең исән-имин кайтуы өчен табигать афәтләрендә зыян күрүчеләрнең тизрәк ул бәладән котылуын теләп дуга кыла. Язгы ташу дигән сынау быел Рамазан аена туры килде диләр. Рамазанда бүтән әйберне Аллаһ Тәгалә арттыра, күп иттереп гөнаһларын да кичерә, әлхәмдүлилләh, күп иттереп инде дугаларга да җавап бирә. Илебез дә көчле булсын дип, менә бу килеп туган хәйрсез менә бу ситуациялардан, катаклизмнардан безнең илебезне арындырсын дип. Ураза гаетен юкка гына берләштерә һәм якынайта торган көн димиләрдер. Чөнки бәйрәм намазын тыңларга гына да бирегә олысы да, кешесе дә җыелды. Мәчет аларның барсын хәтта сыйдырмый да. Шуңа күрә алар дугаларга ишек алдыннан ук кушыла. Бер айлык беренче тәравих намазы вакытында ук мәчет тулы була. Рамазан аеның һәр көнендә монда мохтаҗларга ярдәм итеп, ашлар уздыралар, күмәк намазларга җыелалар, яшьләр, балалы гаиләләр күп килә. Мәчеттә гел халык булды, гел Коръән укылды, гел намазлар укылды. Һәм ифтарлар менә үткәрелде. Булар барсы да изге эшләр дип саныйм. Бөтен кешене инде мөселманнарны Аллаһка Тәгаләгә якынайту өчен эшләнгән күркәм мәчет.
гасырларга халыкка хезмәт итсен иде. Мәчет күрке халык дигәннәр. Мәчет 2022 елның августында бер туган Гайзатуллиннарның әнисе Рауза ханымга багышлап ачылган иде. Бина татар халкы традицияләрен исәпкә алып салынган. Диварларда милли бизәкләр, Коръәннән аятлар төшерелгән, алтын хәрефләр белән әтия-нине хөрмәтләү турында язылган. Мөселманнарны ул шуның белән җәлеп итеп тора да. Бик матур ай булды. Орada tutturga tırıştım, Allah'a şükür. Nişedir gün kalsa da şuşunday matur жылы ağırım namında meşitte. Azan tavuşu, Kur'an oku. Ondan sonra matur itip, monglu itip okuyan Kur'an'da irtengi saatte. Көп мөхалык шушы Аллаһ Тәгаләгә якын айды әйтергә кирәк. Беренче тапкыр бердә калдырмыйча тота алдым. Алла ярдәме белән инде. Һәр көн иртә белән сәфәрдән сысырайдым Аллага. Син ярдәмеңнән башка бу көнне тотып чыга алмыйм, ярдәм итү зинфар дип. Бөтенләй башкача хис итәсең. Бу айдан соң. Ничектер йөзең яктыра кебек, нур балкый кебек. Чистарынабыз, үзгә айларда да тырышабыз. Бәлки Рамазан аенда айруча пехтә булабыз. Кеңелебез чистара елдагыча шулай матур гына гаиләләр белән күрешеп, ифтарларга җыелып бергә бәйрәм иттек. Күркәм гадәт буенча мәчеттән ир-атлар гаиләләре янына кайта. Әлеге ял көнен туганнар белән уздыру күркәм традиция. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Су басудан зыян күргән күрше Оренбург өлкәсендәге хәлләрне күзәтүне дәвам итәбез. Бүген бирегә президент Владимир Путин кушуы буенча Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Фәйзуллин килде. Ул су баскан урыннарны карады, зыян күргән халык янына барды. Күп фатирлы 300 йортны, 6000 артык шәхси өйне, 30лап социаль объектны торгызу бурычы тора. Яшәр урыны булмаучыларга торак сатып алу өчен сертификат биреләчәк, диде министр. Оренбург өлкәсендә икенче көнен безнең иҗат төркеме эшли. Корреспондент Рани Абдрахманова белән оператор Булат Әбделманов бүген Орскида гуманитар ярдәм тарату пунктына барды. Хәзер ихтыяҗ иң зур булган әйбер чиста су. Краннан эчәргә ярамый, агулану ихтималы бар. Келгән зур сынауга карамастан бүген Оренбург мөселманнары ураза гаетен билгеләп үтте. Алар Худайдан барлык авырлыкларны бу айда калдырып, яңасында яшәгән җирләренә иминлек сорый. Инде 6-нчы тәүлек Орск шәһәре гадәттән тыш хәл режимында яши. Хәзер биредә иң популяр транспорт ул киме. Кешеләр менә шушындый су кертми торган киемнәрдән йөри. Бүген иртән генә шәһәрдә су биеклеге бераз кими башлады. Моны асфальттагы эзләрдән күрергә мөмкин. Дома плывут, бочки, дрова. Дом купили в 2005-м, а что от него осталось, неизвестно. Бикмурзиннар гаиләсе Орскиның иске шәһәр дигән өлешендә Урал елгасы буенда ук яшәгән. Аларның йорты беренчеләрдән булып су астында кала. Бер нәрсә дә алып чыгарга өлгермәдек диләр. Сюда калды бөтен именно. Диван калды, зур диван именно. И шифоньер, кровать зур калды именно. Думали, что у нас второй этаж, мы заберемся на второй этаж. Су баса башлагач, өйнең икенче катына менеп утырырга булдык. Шуннан соң кешеләрне эвакуациялый башладылар. Газ да юк, ут та юк, су да юк. Андый өйдә кала алмадык. Су басудан зыян күрүчеләргә булышу өчен шәһәр буйлап дистәләгән гуманитар ярдәм җыю пункты оештырылган. Менә нефтехимиклар мәдәният сараендагысы. Биредә бөтен Оренбург өлкәсеннән кирәк-ярак китерәләр. Татар милли мәдәни мөхтәрияте дә азык-төлекне шушында җибәрә. Оренбургская татарская автономия во главе с Давлятом Ильдусом Яткаровичем җибәрде күп әйбер, мука, лапша. Волонтеров мы вообще не считаем. Без күпме волонтер ярдәм иткәнен санамыйбыз да инде. Кешеләр каян гына гуманитар йөк китерми, барысын да истә калдырып бетерә торган түгел. Шундый күп кеше. Алып килгән әйберләрне төрләре буенча аерып кешеләргә таратырга йөзләгән битараф булмаган кеше булыша. Зиратларны, хуҗалыкларны, терлекләрне дә язгы ташу каплап китү сәбәпле Орскида эчә торган су проблемасы кискен тора. Инфекция керү куркынычы зур булганга краннан акканын кулланырга киңәш ителми. Аны эчеп авыру юктыручылар бар. Шуңа халыкны су белән тәэмин итү аерым оештырылган. Орск шәһәренә Татарстаннан гуманитар йөк тиелгән беренче карван юлга чыкты. Алар 20 тонна су алып килә. Этот пункт на данный момент самый маленький по загрузке. Бу әле су китерелә торган пунктларның иң кечкенәсе, монда 80 тонна су бар. Барлыгы 300-400 тонна тирәсе тупланды. Аларны бөтен Оренбургтан җибәрәләр. Зыян күргән кешеләр килеп ала. Бүген МЧС очкычы белән Оренбург өлкәсендәге йортларны судан саклар өчен махсус җыела торган дамба китерделәр. Моннан тыш самолетта вакытлыча урнашу пунктында торучылар өчен 1500 юрган җибәргәннәр.
Орск күп милләтле шәһәр. Туган йортларына килгән бәла каза тизрәк үтсен дип, җирле мөселманнар бүген дога кылды. Орскиның Җәмигъ мәчете су астында калу сәбәпле гает намазын шәһәр хакимияте тәкъдим иткән бинада укыдылар. Гадәттән тыш хәл шартларында да мөселманнар үз кыйбласына, дини йолага тугры кала. Бар ергә дә сиябыз, үзебезнең кешеләргә дә, башкортларга да, казакларга да, җырга да барабыз, юарга да барабыз. Шөкер Аллага, кешеләр ярдәм итәләр. В моей семье проходит постоянно каждый день ифтар. Һәр көнне гаилә белән җыелышып ифтарлар уздырдык. Минем хатыным татар, монда кешеләрне төрле милләтләргә бүлү юк, иң мөһиме динебез бер. Оренбург өлкәсенең гадәттән тыш хәлләр министрлыгында хәбәр итүләренчә, Орск шәһәрендә бүгеннән су кими башлады. Аның биеклеге бүтән күтәрелми. Шуңа да карамастан, 13 меңнән артык хуҗалык әлегә кадәр су астында кала бирә. Алда әле йортларны цикләндерү кебек зур эшләр көтә. Оренбург өлкәсе Орск шәһәреннән Рания Абдрахманова, Булат Абделманов, Яңа гасыр каналы. Рания Абдрахманова әйтеп үтүенчә, хәзер өлкәгә Татарстаннан беренче гуманитар кәрван юл тота. Аны иртәгә каршы алачаклар. Безнең республика халкы зыян күрүчеләргә кирәк яракны шимбәдән бирле җыя. Рөстәм Миннеханов карары белән Оренбург өлкәсенә өстәмә рәвештә 30 тоннадан артык эчә торган су узатылган. Эш ничек оештырылган? Теманы Илдар Сафиуллин дәвам итә. Бүген ураза гаете ял көн булса да, Лениногорскидагы минераль сулар җитештерүче заводта кизү туры сменасы эшли. Хезмәткәрләр суларны төяп җибәрү өчен эш урынына махсус килгән. 20 тонна эчәргә яраклы су төялгән йөк машинасы Оренбургка юл тотты. Анда 5 литрлы 3600 савыт урнаштырылган. Бу ярдәмне бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә оештырганнар. Оренбург өлкәсендә әлеге автомобильне татар милли мәдәни автономиясе вәкилләре каршы алып, тиешле кешеләргә таратачак. Оренбург өлкәсендәге татар авыллары турыдан-туры зыян күрмәделәр бу фаҗигадан. Әмма ярдәмне милләткә карап оештырмыйбыз. Монда кем ярдәмгә мохтаҗ, бу шуңа барып җитәчәк. Монысы Әлмәт бирдә яшәүче халык һәм төрле оешмалар 4 көн эчендә 12 тонна гуманитар ярдәм җыйган. Бу көн күрештәге иң төп кирәк-ярак, кием, салым, азык-төлек, кемдер машина белән китерә, кемдер җәяй. Уже около 90 человек пришло, что 4 көн эчендә 100гә якын кеше килде. Аларның күбесе әбиләр. Шулай ук Әлмәттәге хәйрия фондлары вәкилләре дә ярдәм кулы суза. Непосредственно бабушки в первую очередь откликнулись. Әлмәт районы башлыгы кушуы буенча Оренбург өлкәсенә 10 тонна су һәм һава белән кабартыла торган 5 көймә җибәрелгән. Җыелган әйберләрне волонтерлар төргәкли. Әлмәттә белем алучы студент Никита Ульянов әйтүенчә, ул ярдәм кирәген ишеткәч, җиң сызганып булышырга килгән. Доброта вообще, она важна среди людей. Игелекле гамәл бик мөһим, яхшылык бит үзеңә әйләнеп кайта. Мин кемгәдер булышам икән, күңелгә рәхәт. Да и просто любая помощь меня как-то тепло на сердце. Казанның Горький урамындагы 12нче йортта урнашкан без бергә дип аталучы штабтан да Оренбург өлкәсенә гуманитар ярдәм тияп узаттылар. Бу чараны оештыруда яшь гвардия активистлары башлап йөри. Казан халкы һәм төрле оешма вәкилләре киемнәр, җылыту җиһазлары, уку әсбаплары, көн күреш кирәк-яраклары алып килгән. Рөстәм Миннеханов карары буенча Казаннан Оренбург өлкәсенә 30 тоннадан артык эчәргә яраклы су җибәргәннәр. Аларны гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре 3 йөк машинасына тияп узаткан. Татарстанда гуманитар ярдәм җыю дәвам итә. Илдар Сафиуллин, Яңа гасыр каналы. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгының кичке 4-кә булган мәгълүматы буенча Татарстанда 6 күпер һәм 3 юл участогы әлегә су астында. Туйма, Мише, Шушма елгаларында су биеклеге арта бара. Кайбыш районының Гөбнә һәм Кече Чирмешән елгалары буендагы үзәнлекләрне язгы ташу каплаган. Куйбышев су саклагычында боз китә, Түбән Камадагысында ул ярылып килә. Казанның Весна комплексында киләсе уку елына 1000 ярым балага исәпләнгән яңа мәктәп ачылачак. Аңа ихтыяҗ бик зур, чөнки күп балалар күрше микрорайондагы 185-нче лицейга йөреп укырга мәҗбүр. Анда белем алучылар саны нормадан 2 тапкырга артып киткән. Яңа мәктәп табигый фәннәр юнәлешендә эшләячәк. Төзелеш барышы белән шәһәр мэры Илсур Метшин танышты. Бирдә 670 урынга исәпләнгән концерт залы, 2 спорт залы һәм бассейннар, лаборатория сыйныфлары була. Яңа белем учреждениесе Мәгариф ил-күләм проекты буенча төзелә. Веснада хәзер 13 мең кеше яши. Монысы 2нче мәктәп булачак. Жилой комплекс «Весна» развивается очень быстро. Весна торак комплексы бик тиз зурая, яшь гаиләләр саны арта. 5 ел элек төзелгән мәктәп инде барлык балаларны да сыйдырып бетерә алмый. Шуның өчен яңа уку йорты төзү турында карар кабул иттек. Бу лицей иң заманча җиһазландырылган белем бирү учреждениесе булачак. Инде августта бөтен эшләрне тәмамлау бурычы куелган. Поэтому нами было принято решение
построить новую школу. Күннің төп темасын айлаптың қайтабыз. Бүгін бош қалада Рамазан фест бәйрәме гүрләде. Оны барлық милләт вәкилләрен берләштерүче вакыйга дип атыйлар. Фестивальне Казанның Вахитов һәм Идел буе районнары мөхтәсибәте оештыра. Милли гореф-гадәт һәм йолаларны мөмкин кадәр киңрәк танытуга зур игътибар бирелгән. Быелгы Рамазан фестның төп үзенчәлеге халык каршында укылган никах иде. Октаныш районында туып үскән Гүзәл белән Нурсултан Харисовларны кавыштырдылар. Хәйруллиннар әлеге бәйрәмне ел сайын көтеп алабыз ди. Алар 5 бала тәрбияли. Настроение югары күтәрелде. Субханалла, молодцы. Булдырдылар җегетләр. Бер көн калдырмыйча урабыз. Тоттык. Субханалла, җиңел кичердек. Кабулларда булсын. Көн кояшлы матур булганлыктан фестивальдә кеше күп. Бәйрәмгә Балташтан килдем. Аныкларымны, балаларымны сөендерер өчен ай буе ураза тоттым. Инде быел менә әлхәмдүлилләh. Малайбыз быел КАИ университетына укырга, институтына укырга кирде һәм шул Аллаһның рәхмәте белән шул малайбыз сәбәпче булды быел бу Рамазан феста булырга безгә. Быел фестиваль гаилә елына багышлана. Шуңа программасы да гаилә кыйммәтләрен саклау һәм гореф-гадәтләрне барлауга юнәлтелгән. Зур сәхнәдә кеше туганнан алып бәхетле картлыгына кадәрге аралыкны чагылдырган тамаша күрсәтелде. Аллаһу акбар. Апош балалар театры студиясе исем кушу юласын сәхнәләштерде. Алар тамашачыны әби-бабаларыбыздан килгән гореф-гадәтләр белән таныштырырга тели. Татар халкының тагын бер юласы никах. Бүген аны барлык халык каршында Гүзәл белән Нурсултан Харисовларга укыдылар. Барысы да шәригать кануннары буенча шартына туры китереп егет булачак бабасыннан ризалык сорый, мулла никах укый. Мин Нурсултан Илнур улы Гүзәл Шамил кызын кабул итеп алам. Алдым. Яшь парлар икесе дә Октаныш районыннан. Нурсултан төзүче, Гүзәл юрист. 1 ел элек танышкан булганнар. Ярты ел очрашып йөргәч, Нурсултан сөйгәненә тәкъдим ясаган. Фестивальдә кавыштыру тәкъдиме турында аларга ЗАГС хезмәткәрләре шалтыратып әйткән. Шатланып риза булалар. Бүген монда ук алар гаиләсен ЗАГС хезмәткәрләре теркәде. Гаилә кору ул үзе бер җаваплы шундый бер мөгъҗиза дип әйтсәк була инде. Куркыткан сыманда инде, әмма дә ләкин без тугры шундый уртак уй белән бу эшкә килдек дигәндәй. Күпчелек гаиләләр чынлап та никахсыз яшәйләр. Гаилә коралар. Ләкин безнең өчен никахсыз яшәү дөрес түгелдер, минемчә. Узган елны фестиваль иске татар бистәсендә узган иде. Быел урыннан үзгәрткәннәр. Кунаклар арткан сайын быел без зуррак мәйданчыкка чыктык. Кремль яр буена чыктык. Безнең милли китапханәдә дә безнең выставкалар үтеп бара, күргәзмәләр бар, лекториялар үтеп бара. Яр буенда безнең 100дән артык сатучы белән ярминка оештырылган. 50ләп мастер-класс һәм безнең хәләл 8 кафедан фуд корт үткәрдек. Кремль яр буенда төрле мәйданчыклар эшли. Мәсәлән, биредә балалар өчен конкурслар, ярышлар үткәрелсә, биредә ярминкә кирли, остаханәләр үткәрелә. Менә мәсәлән, биредә яулык бәйләргә өйрәтәләр. Исәнмесез әйтегез, яулык бәйләүнең кагыйдәләре бармы? Яулык бәйләүнең иң зур кагыйдәсе чәчләр күренмәскә тиеш. Калганына килгәндә ул сезнең фантазиядан. Менә мәсәлән, монда менә мондый төрлесе дә бар. Монда менә әз генә шушындый формада ясадык яулыкларны. Фестивальдә Рамазан аенда уздырылган конкурсларга йомгак та ясадылар, бүләкләр уйнатылды. Күңелләргә җылылык хисе истәүче һәм шатлык хисен арттыручы бәйрәм истәлеге киләсе уразага кадәр йөрәкләрдә сакланачак. Шулпан Касымова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәүф Шакиров җиткерер. Ә мин сезнең белән саубуллашам. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Госпрограмма на автомобиле «Лада» продлена. Новые автомобили «Лада» в апреле по госпрограмме с выгодой до 500 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то «Канавто». Только один день, 12 апреля, скидка 20% на чистящие средства в магазинах «Победа». Берите больше, платите меньше. Автотопливозаправщики «Хамелеон». Ты – это ты.
даже когда ты разный. Айлин мода йорты. Хатын-кызларга никах туе бәйрәм тантаналары өчен зәвыклы мөселман күлмәкләре, макияж, яулык бәйләү аксессуарлар, тулы образ, прокат хезмәтләре тәкъдим итә. Казан, Япиев урамы 13-нче йорт. Телефон 8919 688 1999. Казанда көнең истәлекле, күңелле үтсен дисәң, Бауман урамы 31-нче йортка кил. Тылсымлы урманны күрү, үтә күренмәле дөньяга чуму, сюрреалистик супермаркетка эләгү. Булар барысы да дворец впечатлениедә. Кунакка көтәбез. Казан, Бауман урамы 31-нче йорт. Что будешь готовить? Сегодня ничего. Я закажу свежеприготовленную халяль-еду в Суши-Шок. Суши-Шок? Да, там вкуснейшая пицца, суши и роллы с доставкой до дома. И ты скорее звони в Суши-Шок. В ленте с 4 по 14 апреля праздник Ураза Байрам. Скидка до 43% по красным ценникам. Колбаса Агросила, Сафар, Халяль, 180 граммов, 149 рублей. Лента. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 тысяч рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Запомни, если аптека, то Фармленд. Здесь ассортимент большой. И цены нормальные, и скидки постоянно. У меня в голове не укладывается. И для головы сейчас купим. А вот видишь, покупать в аптеках Фармленд просто и выгодно. А от моей заразы что-нибудь есть? Я все слышу. Хорошая, говорю, аптека, Фармленд. Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 миллиона 380 тысяч рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Татарстанда җылы һава торышы саклана. Урыны белән яңгыр явачак. Ә хәзер тулырак. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү апрель аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, Бийектау, Арча, Кукмарада аязучан болытлы. Урыны белән яңгыр, көндез температура 14-18, төнлә 6-7 градус жылы. Тәтеш, Буа, Чүпрәлдә алмашынучан болытлы. Урыны белән яңгыр, көндез температура 13-20 градус, төнлә 6-8 градус жылы. Чистай, Аксубай, Нурлатта аязучан болытлы булачак. Яңгыр явачак. Көндіз температура 16-17, төнлә 7-10 градус жылы. Яршаллы, Актаныш, Менделеевскида алмашынучан болытлы. Яңгыр явачак. Көндіз плюс 13-16, төнлә плюс 7-9 градус. Әлмәт, Баулы һәм Азнакайда температура көндіз 14-16 градус, төнлә 9-14 градус жылы. Монда да аязучан болытлы. Явым төшем көтелмей. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә җылы һәм яңгырлы булачак. Зөядә температура көндез плюс 18 градуска кадәр күтәреләчәк. Болытлы була, яңгыр фаразлана. Төнлә плюс 6 градус. Булгарда көндез 11 градус җылы, төнлә 6 градус тирәсе. Монда да болытлы булачак. Яңгыр вәгъдә итмиләр. Алабугада аязучан болытлы. Явым төшемсез. Көндез температура 16 градус җылы, төнлә 7 градус җылы. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк, расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантиялары һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Татарстан баш каласында җылы һәм яңгырлы булачак. Көндез температура 16 градус җылы, төнлә 8 градус. Атмосфера басымы нормадан югарырак. Ул төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Җил көньяктан көчле. Аның тизлеге секундына 6,5 метрга җитәчәк. Дымлылык 61%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар.
сәламәтле булыгыз, яхшы кәефләр сезгә. Ә сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров иде. Безнең белән калыгыз.